Шынапта мен Азатлык радиостанциясының сайтында хәбәр чыккачтан, мин 30дан артык чит илләрдәге, якын һәм ерак чит илләрдәге иҗтимагый сәяси оешмаларга, аерым шәхесләргә информация җибәрдем. Равил Мингазовны коткарырга кирәк, аны якларга кирәк, һәм инде аны яклагыз дигән формада. Әмма дә ләкин шушы мин тараткан хәбәргә бер дә җавап алмадым. Мин әйтер идем, безнең халык куркак халык. Равил Мингазов кебек җегетләр безнең шундый батыр җегетләребез бер 10% татар ир атлар булса, безнең татар халкында без инде кайчан бейси дәүләт булып яшәр идек. Менә уйлап карыйк, шушы теге әйтәбез бит инде шул хәлле татар кешеләр дип, менә алар инде шул, менә мин шундый чит ил машинасы алдым, шундый коттедж төздем, шундый чит илләрдә ял иттем дип мактанырга яраталар. Ә инде менә безнең милләтебезнең кайсы бер шәхесләренә шулай авырлык килгәндә, алар стресс хәлендә булалар. Рафис әфәнде, менә бит инде шундый сүзләр дә гадәттә әйтәләр инде, менә теге милләт кешесе булса, бу милләт кешесе булса дигән сүзләрне әйтерләр иде, булай итәрләр иде дип әйтәләр инде. Сез менә бу очракта ничек әйтәсез? Бүтән милләт кешеләр булса, ни эшләрләр иде? Әгәр дә инде менә бу яһудиләр булса, или Палестина гарәпләре булса, чеченнәр булса, французлар, италиялар арасында шундый хәл булса, аларның бөтен дөньясы күтәрелеп, бөтен җәмәгатьчелек, сәяси иҗтимагый оешмалар күтәрелеп, яклап чыгарлар иде. Аңа әле ярдәм итмәсләр, аңа әле акча белән дә, фатир белән дә һәм нинди мөмкинлекләр бар, бөтен өлгөтләрен эшләп бирерләр иде. Безнең инде куркак халык, татар халкы үзе беләсез бит инде. Рәсәй флангын күтәреп, без бөек Рәсәй дип шайтырып урамда акырып кычкырып бирәләр. Бу бит инде нәрсәгә аңлата, безнең инде халыкның мискин булуын, кул булуын һәм инде шундый хәлләрдә куркып калуын күрсәтә. Менә шушы инде Равил Мингазов мисалындагы татарларның битарафлыгы менә каян килә микән? Менә сез аны ничегрәк бәяләйсез? Мин инде уйлыйм, 1552 елны Иван Грозный Казан ханлыгын басып алганнан соң, безне һәр 30-40 ел сайын халык күтәрелә торган, аларның башларын кисеп торганнар. Шундый көчле, кодрәтле, рухлы татар халкын битереп килгәннәр. Һәм инде без генетик яктан бик авыр хәлдә хәзер. Шуның өчен менә катнаш никахлар да күп. Шуның өчен дә кайсы бер татар кешеләре православ диниләре, муеннарына тәре тагалар. Бу инде күрсәтелә, безнең милләт үлүгә таба бара. Һәм инде Равил Мингазов яклый алмауда шуны аңлата. Безнең татар халкының мискинлеген.